Хәзер, хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесында иң җырлы моңлы тапшыруларыбызның берсе җырлы бүләк тапшыруын башларбыз һәм студиябызга килгән котлау хатларын ияләренә җиткерербез. Хөрмәтле Саба телерадиокомпаниясе хезмәткәрләре, эшегездә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Сезгә язуыбызның сәбәбе бүген Шәмәрдән бистәсендә яшәүче кадерле сеңлебез Нәгыймова Динара Имам кызының гомер бәйрәме 55 яшьлек юбилее белән котлап, иң изге теләкләребезне җиткерәсебез килә дип башлана безнең тәүге хатыбыз. Һәрбер сабый дөньяга үз бәхете, үз ризыгы белән туа. Һәр ана кеше нарасыен кулына алуга җир йөзендә иң изге теләкләрен телим. Мәрхүмә әниебез дә моннан 55 ел элек нәкъ шулай эшләгәндер. Баласының әдәпле, тәүфыйклы, михербанлы, иманлы, туган җанлы булуын һәм үзен аңлаучы, санлаучы, тормыш итәргә яраклы, хәерле тиң ярын очратып, аны кадерләп гомер кичерүләрен теләгәндер. Туганым менә быел 55-нче көзен каршы ала. Тормыш иптәше Ринат белән бергә гомер юллары буйлап баруларына 36 ел. Мин әниемнең теләкләре кабул булганына, гаиләсенең ныклыгына, мәхәббәтләренең уртак булуын дәлилләп күрсәтерлек Баһадир улы Дилүсне үстерделәр. Синең тормыш бер җыр. Аның көендә сүзләрен дә үзең язасың. Мин сүзләрен сиңа үзем тәкъдим итәм. 1969 ел, октябрь 24. Бу дөньяга аваз сала безгә иң кадерле кеше. Ике апа, ике абыйдан соң Аллаһ гомерен биргән. Әтиебез аны яратып, Динара дип исем куйган. Балачагың бик бәхетле булды. Бергә тәгәрәшеп үстек без. Әти әни кушкан эшләрне дә бергәләшеп эшли идек без. Шәфкать туташы булырга син бик тә хыялландың. Мәктәпне уңышлы тәмамлап, зур калага юл алдың. Диплом алып кулыңа юллама тоттырдылар. Шәмәрдән балалар бакчасына шәфкать туташы итеп куйдылар. 18 яшең тулуга Ринат көтмәде бүтән. Бергә булыйк, тормыш корыйк дип үгетләде күптән. Әти әни үрнәгендә тату гаилә кырдылар. Балдай татлыыныклары инде икәү булдылар. Балаларны яратканга тугры булдың эшеңә. 36 ел узып киткән синең хезмәт көнеңә. Тормышның сынаулары булмый калмый әлбәттә. Көне бик күп, яшәп булмый, һәр минутың рәхәттә. Бик тырышып көн итәләр. Балкып тора йортлары. Безне туганнарны дәшеп, янып тора утлары. Бакчаңда мул уңыш бирә, җиләк-җимеш, яшелчә, өй тирәңдә ах итәрлек матур чәчәкләр үсә. Кышкыртларың да җитәрлек, эшләсәң ризык мулдан. Ринат кияү белән сезнең барысы да килә кулдан. Уңганлыгың, булганлыгың җиңде бөтен киртәне. Хәерле була күрсен дип көттең һәрбер иртәне. Менә дигән ул үстердегез, зурлап иләндердегез, балам диеп тырыштыгыз, бәхете булсын дидегез. Синең тормыш алда бар бит, балдан татлыларын татыйсың. Оныкларыңны сөйеп назлап, матур сүзләр белән атыйсың. Кодагый кодалар белән яшисез ярдәмләшеп, киңәшләшеп, фикерләшеп, кунакларга йөрешеп. Балаларыгыз сезне утыртып, алып бара Казанга, төрле концерт, тамашалар карап кайтасыз анда. Рәхмәт яусын алсуыңа, уртак тел таба белә. Туганнарның да безнең күңелебезне күрә. Сыналсаң да сыгылмадың, әле дә син бик матур. Тормыш җилләре каршында горур булдың һәм батар. Сеңлем, иң бәхетле көнең. Әти әни җитми күңелгә. Безгә шундый рәхәт булыр иде, алар булса табын түрендә. Иманлы һәм җылы булсын туганым өй тәхетең. Аллаһ сиңа насыйп итсен ике дөнья бәхетен. Кайгыда да, шатлыкта да булыйк әле гел бергә, безнең туганлык җипләре өзелмәсен гомергә. Ислам нуры сиңа бары җиңеллек кенә бирсен. Аллаһы Тәгалә тормышыңны бәрәкәт белән күмсен. Без сине бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Иң изге теләкләр белән яратып, Кукмарада яшәүче апаң Гөлширә һәм гаиләбез. Бу теләкләргә кушылалар Шәмәрдәннән Гөлсинә апамның гаиләсе, Казаннан Әсгать абыемның гаиләсе, Казаннан Азат энемнең гаиләсе, төп йортыбызда яшәүче Зөфәр энебезнең гаиләсе. Хөрмәтле туган көн иясе Динара ханым, сезне чын күңелдән
шушындай матур юбилей көннәрегез белән тәбрик итәбез. 55 яшь тулган гомер бәйрәмегез мөбарәк булсын дибез. Сау сәламәт булыгыз. Тигезлектә якыннарыгызның әнә шундый матур теләкләрен көндә ишетеп, алга таба да матур итеп гомер итегез. Һәм алдагы җырыбызны сезнең өчен бүләк итеп тапшырабыз. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz gügen bəxtlərgə kilərlədirəsin Siyən yarın balaların Kirek sinan dostlar tuğanların Her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz gügen bəxtlərgə kilərlədirəsin Birgə günlər yemeli Bir tabında aşlar bigirək təmli Her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz gügen bəxtlərgə kilərlədirəsin durmuşlarının ayaz gügen bəxtlərgə kilərlədirəsin bəxtlərgə Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Калатау авылында яшәүче Галләмова Фәнзилә Фарук кызын 60 яшьлек күркәм юбилее белән котлыйбыз дип башлана бу хатыбыз. Хөрмәтле Фәнзилә ханым, үзегезгә булган матур теләкләрне кабул итеп алыгыз. Кадерлебез, үткән елларыңа карамыйча, озак яшә әле кешеңдә. Безнең өчен мәңге кадерле син. Рәхмәт яусын барысы өчендә. Сабыр да син, гади, кешелекле, кылганнарың бары игелек. Сәламәтлек юлдаш булсын сиңа, бәхеткәең булсын гомерлек. Безнең өчен бик тә кадерле син. Безнең өчен олы бер терәк. Сау сәламәт озын гомер кичер, син бит әле безгә бик кирәк. Кадерлебез, сине ихлас күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, тыныч, мул тормыш, тигезлек, куанычлы еллар теләп калабыз.
Без 38 ел иңне иңгә куеп, матур гомер кичерәбез. Тормыш булгач, аның авырлыклары да, шатлык куанычлары да күп була инде. Менә шул чакта синең янәшәңдә шушыларны уртаклашырга якын кешең булу ифрат та куанычлы. Балаларыбызның игелекләрен күреп, оныкларга куанып, исән-сау яшәргә язсын иде безгә. Киләчәктә дә бер-беребезгә терәк, таяныч, пар канатлы булып, тагын озын-озак бергә гомер итәргә насыйп булсын. Мәрхәмәтле җаның, киң күңелең, эчке дөньяңның матурлыгы белән сокландырып яшисең бит син. Шуңа күрә дә сине яратабыз, ихтирам итәбез. Син әле бүген дә хезмәттә, күңелең якын булган хезмәтең зур уңышлар китерсен. Кадерлебез, яшьлек үтте, инде җәйгә керәм. Якыная димә күзләрем. Очкын сипкән учак төсле һәр чак безгә җылы чәчәк күзләрең. Сандугачлар моңа яңгырасын шау чәчәкле күңел бакчаңда. Бергә булыйк, гомер көзе килеп, ишекләрне кайрып ачканда. Көч ихтыяр синдә үлчәнмәгән. Гомер тауларына менәрлек. Арта барсын синдә яшәү кеше, ә йөрәктә дәрт һәм егәрлек. Дөнья тыныч, еллар имин булсын. Тормышыңа иңсен бәрәкәт. Олы җаның, изге күңелең өчен барыбыздан сиңа зур рәхмәт. Юбилейың белән котлап, тормыш иптәшең Данил, балаларыбыз Сингел белән Аймурат, Алмаз белән Илсөяр, Әлфия белән Айдар, оныкларыбыз Рәүф, Мөхәммәд, Камил, Раян, Алия. Бу теләкләргә кода-кодагыйларда кушыла диелгән иде котлау хатында. Калатау авылында яшәүче хөрмәтле Галләмова Фәнзилә Фарук кызы. 60 яшьлек күркәм юбилейыгыз белән без дә сезне ихластан котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән алдагы көннәргә зур ышанычлар баглап, яшәүләрне Аллаһы Тәгалә сезгә насыйп итсен. Бәрәкәтле, матур тормышта гомер итегез. Лütfen Rüstem'miş. Bu cür sizgine bana. Çünkü üzüm bileseniz. Tanıma ömürler yaz geldi gütedi. Şal şaşını kursen de uftanıma. Yaz giderek gide ömür şulay üte. Uftanıma. Tanıma, tanıma. Yaz gide Gide ömür şulay üte. Tanıma, tanıma, tanıma. Rahmet. Kurşunun tavada. İlgili İdris Deviş. Bu kumunu sizge jırlayım. Tanıma ettiğinin ol uzun ömürün oynat gülüp gene uzmağan Sina nasip buldan on bakit surşat Birikiler, şeytanlıklar. Ha, şeytanlıklar Sirikiler de Şeytanlıklar Bular teki şuşanısım Yok, şuşamında Üzlerini kılgamını Eligine sapra bittin şimdi. Yongay becirley. Uftanıma ömürler yaz geldi gütedi Şal şaşını kursen de uftanıma Yaz giderek gide Ömür şulay üte. Tanıma, tanıma, tanıma. Yaz giderek gide ömür şulay öte Tanıma, tanıma, tanıma. Uftanıma, uftanıma Gördün mü? Тапшыруыбызга килгән тагын бер котлау хатын иясенә җиткерәбез.
Саба районы Мамалай авылында туып, шунда гомер итүче, кадерле һәм хөрмәтле апабыз Гомәрова Вәсилә Әхмәтхан кызының 70 яшьлек олы юбилее. Хөрмәтле юбиляр Вәсилә ханым, зәңгәр экраннар каршына якынрак килегез һәм кадерле якын кешеләрегезнең матур теләкләрен сез дә кабул итеп алыгыз. Кадерле без, сине шушы матур бәйрәмең белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Син балаларың өчен кайгыртучан әни, оныкларың өчен яраткан кадерле әби. Сиңа шатлыклы очрашулар, көтелмәгән куанычлар һәм бәрәкәтле озын гомер телибез. Ходай биргән гомереңне сау-сәламәт булып, җан тынычлыгында, кайгы-хәсрәтсез, борчу-мәшәкатьсез, шатлык, сөенечләр белән балаларның, оныкларның игелеген күреп яшәргә язсын. Туган көнең апам, юбилеең, юллыйм сиңа шигырь бәйләмен. Сәламәт бул, җаның тыныч булсын. Чын күңелдән сиңа теләгем. Бар канатың бакыйлыкка күчкәч, яшь гомерең үтте ялгызың. Беләм инде, беләм, аңлыйм. Тыштан балкып, эчтән син яндың. Ике балаң күз нурларың өчен көнне-төнне белми эшләдең. Бәхетләре югалмасын диеп, җил яңгырдан саклап үстердең. Үз күңелеңне үзең күрә-күрә алга бардың гомер юлыңда. Тик игелек күрсәтсәләр иде, газизләрең, улың, кызың да. Күңелеңдә күбәләкләр оча, оныкларың сиңа килсәләр. Балдан татлы, бала баласы дип телисең син изге теләкләр. 6 кыз без, бер анадан туган, кайчан килсәк ачык ишегең. Сый-хөрмәтең, тәмле ризык белән чын күңелдән кунак итәсең. Гадилегең, ихласлыгың өчен бар кеше дә сине ярата. Хөрмәт итеп әйтә яше карты, җылы сүзне сиңа карата. Бәхетләргә төренеп яшә әле, кайгы-хәсрәт безгә килмәсен. Гомер юлын үт син шатлык белән, юлларыңа гөлләр сибелсен. Сеңлең Резида. Иң изге теләкләр белән сеңлеләрең Резида һәм Миләүшә гаиләләре бу теләкләргә барлык туганнар да кушыла. Хөрмәтле Вәсилә апа, чын күңелдән сезне юбилеегыз белән котлыйбыз. Саулыкта, сәламәтлектә, балаларыгызның, оныкларыгызның рәхәтен күреп, якын туганнарыгыз белән бергәләшеп, гөрләшеп, шөкердәшеп, алга табада матур яшәсәгез иде. Гомерләрегез бәхетле, бәхетләрегез озын гомерле булсын. Аңладым, хәзер чакырам. Шатлыклары атканы бермәбер. Тормыш рәхәтендә
Хөрмәтле телевизор караучылар, җырлы бүләк тапшыруына килгән котлау хатлары бүгенгә менә шулар иде. Чын күңелдән барлык туган көн ияләрен үзләренә генә хас булган бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Киләчәктә дә бәхеткә төренеп яшәсәгез иде дигән матур теләкләрне җиткерәбез. Бүгенгә Саба дулкыннары телевидениесының чыгарылышы ахырына якынлашты. Сезнең белән саубуллашабыз. Ялларыгызны күңелле үткәрегез.